Россия герои Расим Баксиков созвездие йылдызлык лагерында бу очрашу мугайын балаларның озакка исләрендә калыр. Расим Баксиков легендар Алёша танкы командиры махсус хәрби операция зонасында үз танк экипажы белән дошманның 2 танкын 8 хәрби машинасын юк итә. Әлеге батырлыгы өчен аңа югары дәүләт бүләге Россия герое исеме бирелә. Бүген ул илебез горурлыгы. Наша задача в том, чтобы подвинуть русло мышления, то есть ребенка в нужную сторону, чтобы это русло текло. Почему? Потому что, они же наше будущее, нам им в будущем передавать страну, и причем в самом широком этом смысле. И они должны понимать, что от них в будущем зависит. Расим Баксиков иҗтимагый эшчәнлек белән дә шөгыльләнә, яшьләр белән очрашуларны ул даими үткәрә. Россия герое моны үзенең бурычы дип саный, яшьләрне тәрбияләргә кирәк ди ул. Ул үзенең бала чагы мәктәп еллары һәм СВОга барырга карар кабул итүе турында сөйләде. Малайлар, кызлар үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр. Лагерда ял итүче Дмитрий Иванов Россия герое белән танышуына шат булуын әйтте. Он является очень хорошим примером для молодежи России. Не каждый в нашей стране способен воевать, не каждого хватит мужественности, смелости. За это ему огромное спасибо, то, что он ради будущего своей страны готов на многое. Россия герое Зәйнең тагын Факел һәм Ялтызай лагерьларында ял итүчеләр белән дә очрашты. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.